Гомер агымсу кебек тиз уза. Татарстан журналистлар берлегендә медиа җәмәгатьчелек ветераннарын һәм юбилейларны хөрмәтләгәндә әлеге сүзләрне еш кабатлады. Тантанада район басмаларының элекеге баш мөхәррирләре, хәбәрчеләр, республиканың танылган каләм осталары, журналистика факультеты укытучылары катнашты. Башта кунаклар Казан дәүләт университеты журналистика факультетының фотосурәтләр күргәзмәсе белән танышты. Журналистлар берлеге рәисе, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры Илшат Әминов юбилейларга мактау грамоталарын тапшырганда республика масса күләм мәгълүмат чараларын үстерүгә аерым өлеш кертүләрен билгеләп үтте. Шаян ТВ телеканалының иң яшь башкаручылары һәм алып баручылары ветеран журналистларны әйтерсең лә балачакларын алып кайтты. Җырлап биеп иҗади осталыкларын күрсәттеләр. Киләчәктә нәкъ менә алар журналистика ветераннары өчен дәвам итәргә тиеш. Журналистлар берлеге башка барлык шулай иҗади оешмалар кебектер инде үзенең элекке ветераннарын төрле елларда журналистикада эшләп киткән һәм бүгенге көндә дә исән сау булган кешеләрне ел саен җыя, туплый. Быел инде бигрәк тә юбилейлары да туры килгән кешеләрне без җыйдык. Һәм аларга инде журналистлар берлеге тарафыннан кичкенә генә бүләкләр дә алар гына түгел, әле тамаша да әзерләнде. Быелгы менә бәйрәм истәлекле булыр дип уйлыйм мин безнең өлкән ветераннарыбыз өчен.